Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Her vakitte bizden bilen birge buluğuzga kuanıp, türlü tübeklerde yaşaşı halkımız tırmışındaki vakıgalar bilen tanıştırığımızı devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslar sahifesinde polkovnik Züfer Hujeyev. Мен bir vaqtda da jengil iş saylamadım. Bir orundan ikinci orunga iş izlep vermedim. Mena nindi iş bolsa da, ağır bolsa da, jengil bolsa men şu işimde işledim. Tataristan Respublikası Premier Ministr orunbasarı Vasil Şayxraziyev'nin Ufaga işlikli seferi. Mena şolay milletning şalbarlары gaile negizinde her vaqtda da birsine berilip biz özümüzning dinimizni, urf-odatlarimizni, tilimizni özümüzning balalarga, anıqlarga beremiz. Bişkek şəhərində Yakşənbə məktəbi. Her bir balaga men tırışam öz metodika bilen kullanırga. Çünkü buna bugün yanga balalar keldiler, alarını niçiktir bulsa kızıktırıp kaldırırga gerek mında. Petropavlovsk şəhərində yaşauşu Məmlutovlar ailəsi. Irak'tan keldiler konaklar, Tataristan'dan. Şuların kiliyone biz zor balişi yasadık. Hizmetinden tem tabıp, yaratıp hem namus bilen işlegen kişiler her vakit hürmetke layık. Alar ilinin tutkası Züfer Hujeyev'ni şunday şahıs dip eytsek birde yalgış bulmaz. 27 yıl İçki İşler Ministerliği sistemasında hizmet koyavul. Şunun 7'si narkotiklarga karşı kiraş hizmetinde. Bu yıllar içinde nindigine vakıgalar bulmay, tek ol kıblasına tuğrı kala. Şahıslar sahifesinde polkovnik Züfer Hujeyev turunda söylerbiz. Yirkem sinen iseminne kuşam hamanımınla jarlarga. Күпләр Эчке эшләр министрлыгы системасында кырыс хулыклы канун маддәләре белән генә сөйләшә торган кешеләр эшли дип уйлый. Әмма Зөфәр Хуҗиев кебек шат күңелле, ачык йөзле, җыр-моңга гашыйк шәхес әлеге калыплашкан фикергә бөтенләй туры килми. Bu dünyada kişi bulup kalırga gerek. Sen kişi bulup kaldın iken, senin tırmışın yaxşı baracak. Senin dostların da köp bulacak. Nice kişiler aldığında da senin avtoritetin ivarı bulacak. Kişisel strukturda işlegende bütün kişiye yaxşılık bulup da bitip bulmayın. Mena jinayetçilerini biz şimdi uturtsak, jinayet kılgan için biz alar için конечно açar kişi. Зөфәр Хуҗиев Апас районы Искәнәле авылында туып үсә. 3 малай арасында иң өлкәне, кичкенәдән 2 хыялы була, милиция хезмәткәре һәм табиб булырга теләгән. Соңра хыяллар максатка әверелә. Тик моңа ирешкәнче озак кына юллар үтәргә туры килгән. 15 яшендә Казанга килеп, һөнәри училищеда токарь белгечлегенә укый башлый. Аны тәмамлагач, радиоприбор заводында эшли. Армия сафарына киттем. Анда 2 ел хезмәт итеп кайттым да, тагы шушы армия кадәр эшләп киткән заводта, радиоприбор заводына җагында шунда эшли башладым. Анда инде токарь хезмәтендә түгел, тагында авыррак эштә үземне сынап карыйсым килде. Ул упаковщик, грузчик дигән әйбер. Күлеп сөйләсә дә, хезмәте җиңелләрдән булмаган. Аның шул ук заводта склад җитәкчесе итеп куялар. Шундый чор килә. Заказлар кими башлый, кыскартулар була. Шул вакытта Зөфәр Хуҗиев балача хыялын искә төшерә. 1993 елда ул милиция хезмәтенә керә. Җитәкчедән кичкенә генә тагын бер должностька киттем мин. Кеше инспектор булып угалны розыска. 32 яшендә. Инде ул вакытта кеше отставкага китә. Мин әле барам гына. Кыюлыгы да, үҗәтлеге дә бар. Максатына ирешү өчен тырышлыгы да җитәрлек. Карьера баскычыннан әкренләп күтәрелә дә башлый. Ә бит хыялында йөрткән тагын бер һөнәр була. Мин яратадым врачлар өчен. Даруларында өйрәнә башладым, ничектер менә шулай итеп минем шуны күрделәр дә, миңа куйдылар җиңел наркотикларга. Ул легальный, ул инде больницаларда бар бит менә укуллар. Шундый наркотический дарулар һәм шуларны хисапта торырга, тикшереп торырга больницаларны. Ул вакытта шәһәр яшәдем инде, Казан шәһәре буенча. Менә шунда килеп эләктем дә мин, шулай итеп озак еллары буе шунда эшләргә туры килде, шушы оперуполномоченный булып. Инде шуннан соң җитәкче итеп куйдылар мине. Җитәкче итеп куйгачын анда 2 якында эшләргә туры килде. Теге законсыз рәвештә булган наркотикларны һәм законлы рәвештә булганда инде. Ул чорда Зөфәр Хуҗиевның кул астында 58 кеше була. Шул вакытта күпне күрергә туры килгән. Тормышына куркыныч янаган очраклар да булган. Игәдә шалтыратып миңа шундый шелтәләр белдергән кешеләр булды. Аннан соң артымнан йөргән кешеләр дә булды, шундый подъездымда саклап торган кешеләр дә булды. Мин аларны сизәдерим. Һәм инде мин biz bit indi tennede birde de tinge birde de tinge ikide de irtengi yaplarda kaytan vaqt buladыр. Biz indi tege ezrekine opытыбыз бар бит инде подъездга киргәчтен biz indi тыңлайдырак бераз төрле теге
шорох жоқ мекен, бір тауыш жоқ мекен. За заслуги перед Отечеством деп аталай біздің республиканың бүләге. Бұлар енді значоклар за отличных службы МВД, за отличные службы криминальной милиция деген, наставник первого класса, бұсы енді юғары білім алғанға, юридический білім алғанға міне шындай ұрымдықлар берелері елек. Бұлар енді ветеран деген шындай ветеран МВД деген шындай бір медаль беріп қойдылар. Шушы форманы енді айтып кеткенімше 27 жыл кидім. Енді міне қазір ол менің шушы бір қадірлі киім болып шифонерда шкафта асылынып тұра, енді ілініп тұра. Честь имею деген сүз оның үшін буш төшенчә генә түгел, ул намусына тап төшермәслек итеп хезмәт куярга тырыша. Бу аңа тагында югарырак үрләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Кыска вакыт эчендә ул сержанттан полковник дәрәҗәсенә үсеп җиткән. Һәр вакыт дөрес юлдан барырга, һәр чак дөреслекне, гадиллекне акларга, якларга кирәк ди ул. Наркомания белән эшләгәчтен инде аны biz үзебез эшләгән кешеләр генә беләбез, аны сөйләп кенә бетереп булмый. Аны сөйләр өчен бер гомер кирәк булыр, Әлфия апа Габзалова әйткәндәй. Ике юл. Или син шын үзеңнең хисеңне, бөтен белемеңне биреп шушы кеше структурада эшли аласың, или син җинаять юлына басасың. Җинаять юлына бастың икән, инде син үзеңнең биргән присягаңа син каршы киләсең. Алай эшләргә ярамый. Аңа көнләшүчеләр дә, аның турында нахак сүз сөйләүчеләр дә күп булган. Моңа игътибар итми. Иң мөһиме, ул үз эшен җиренә җиткереп башкара. Өйгә кайтып кермәгән вакытларда, тәүлегенә 3 сәгать йоклаган чакларда еш була. Шунысы мөһим, аны аңлаучы, өйдәге җылылыкны саклаучы хатыны һәр вакыт янында. Күп еллар элек ул аңа бер күрүдән гашык булган. Җөрәгем шуйтып китте. Менә шул вакытта Зөфәр, бу кыз синеке дип, мин эштән ниндер бер әйбер булды минем. Зөфәр, бу кыз синеке. Мәйтәм, сез кайсы яктан ди? Ул әйтә, мин ди башы якмаган районнан ди. Мин дә мәйтәм шул районнан, икебез дә бер районнан икәнбез дип, тик шаярт дип әйтәр, мин кайсы районнан? Кызлар шулай бит инде, кайсы районнан әйтәс килми, башы якмаган районнан. Шулай дип әйтте дә, кара мәйтәм, мин дә шул районнан, якташлар икән дип, менә шулай итеп сөйләшеп киттек аннары. Тату гаилә кыруларына да инде 40 елдан артык. Бер кыз, бер ул тәрбияләп үстергәннәр. Уллары үз вакытында әтисе юлын дәвам итмәкче була, тик Зөфәр Хуҗиев каршы килә. Булам, иде 2 милиционер була алмый. Бер милиционерда җиткән, әниеңнең булайда шәшәре агарды минем белән, инде бөтенләй агарып бетерсин дә керсәң милициягә дип мин аны кертмәдем. Аның шундый теләге булды, кертмәдем. Кирәк түгел. Менә әле алда сөйләп киттек бит без. Төрле җинаятьләр эшләнә. Ул вакытта ул биттеге эссез калмый. Җыкламага төннәрдә бик күп. Я им очень горжусь, потому что он хороший, добрый. И вот несмотря на то, что он сейчас достаточно популярный, такой человек, он все равно, то есть, не стал высокомерным и остался таким же простым и хорошим. Вот я буду всегда брать с него пример. Кайтам да мин туган авылыма, барам әтием, әнием кабере янына. Басып тұрып Құр'ан оқиым, сіз әрбақлары хақына. Тыныш йықлағысыз әти әни, орынларығыз болсын жымақта. Ішіраштырға яссын һәммә бізге жәннәт юлларында тұрғанда. Зөфәр Хуҗиев әле шигырьләр дә иҗат итә. Бу аңа әнисеннән килгән сәләт. Хыялымда бар шундай әйбер шикәлләр бастырырга кичкенә генә булса да, теге дәфтәргә язып куйган шигырьләрем күп. 2016 елда ук отставкага китсә дә, эшсез тора алмый ул. Хәзер бер оборона предприятиесендә генераль директорның беренче урынбасары. Гомумән, өйдә ята алмыйм ди. Гел хәрәкәттә булу кирәк. Дөрес юлны сайлар өчен син башындагы элдә инде җүләр уйларны алып ташларга тиеш. Син үзеңә теге русча әйткәндә бер цель, сезгә бер ноктага барырга тиеш. Шунда гына син барып җитә аласың. Мин бер вакытта да җиңел эш сайламадым, бер урыннан икенче урынга эш эзләп йөрмәдем. Миңа нинди эш булса да, авыр булса да, җиңел булса мин шул эшендә эшләдем. Эшнең әйтәләр бит инде, авыр җиңел җаван, алар барса да авыр дип. Авырлыктан качмаска кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге делегация эшлекле сәфәр белән Башкортстанда булды. Беренче көнне Уфа шәһәрендә татар җәмәгатьчелеге белән ифтарда катнашсалар, икенче көнне Тәтешле районында бөек шагыйрь Әнгам Атнабаев музеенда булдылар. Тулырак үз хәбәрчеләребез сюжетында. Бүген Уфа шәһәренең Ихлас мәчете кафесында Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан ифтар ашы уза. Бихисап милләттәшләребезне берләштергән бу чарада татар оешмалары җитәкчеләре һәм әгъзалары, дин әһелләре катнаша. Милли шура рәисе Васил Шайхразиев та бу вакыйгада катнашыр өчен махсус Уфага килде. Уфада ифтар мәҗлесләре уздыру елдан-ел популярлаша бара.
Бу эштә иң алдынгыларның берсе урындагы Киров районының Ихлас мәхәлләсе. Рамазан айында изге гамәлләр кылып калырга тырышкан мөселманнар көче белән берлектә Ихласта көндә 200ләп дин кардәшебез өчен ифтар ашлары узып тора. Менә соңгы вакытларда күзәтү буенча динебез яшәреп китте. Мәчетләргә йөрүче яшьләр бик нык күбәйде һәм аларның дингә караш һәм гыйбадәт кылу сыйфатлары да һәм бер-бере мөселманнарның бер-бере арасында булган мөгамәлә сыйфатлары да үзгәргәннән үзгәреп сыйфатлана бара, яхшыра бара. Милли шура рәисе Васил Шайхразиев үз чыгышында Рамазан аеның мөселманнарга, милләттәшләребезгә булган әһәмиятен ассызыклады. Безнең арада һәр вакытта олы абыйлар да бар, biz de var, bizning balalar da var, onıklar da var. Менә шулай милләтнең чалбарлары гаилә нигезендә һәр вакытта да берсенә бирелеп, biz үзебезнең динебезне, гореф-гадәтләребезне, телебезне үзебезнең балаларга, оныкларга бирәбез. Килгән кунаклар арасында күп еллар дәвамында ураза тотучылар белән бер рәттән әле дин юлына беренче адымнарын атлаучылар да бар иде. Ифтарларны без гаиләдә дә үткәрәбез. Туганнарыбыз белән бер-беребезне чакырышып үткәрәбез. Мәчеткә киләбез, Ихлас мәчетенә ел сайын ифтарга киләбез. Балаларыбызны алып килергә тырышам. Безнең өчен ифтар әлбәттә бәйрәм, бер-беребез белән аралашу, бер-беребезне күрү. Ураза җиңел бирелә. Мин ничектә 5нче елга нык җиңел быел дип әйтәсем килә. Фатиклем көтеп алабыз уразаны Рамазан аен инде. Ифтар ашы чын бәйрәмгә әйләнде. Билгеле шәхесләр Башкортстанның баш мөфтие Айнур Биргалин, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артистлары Идрис Газиев, Айдар Галимов, Зифа Нагаева, Башкортстанның ат казанган рәссамы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Вакил Шайхетдинов, Татарстанның ат казанган композиторы Алик Лукманов һәм башка дәрәҗәле кунакларның чыгышлары вәгазь уку, мөнәҗәттәр көйләү белән үрелеп барды. Мәҗлес тәмамлануга мөселманнар мәчеткә тәравих намазына ашыктылар. Казан делегациясының эш сәфәренең икенче ноктасы Башкортстанның төньягында урнашкан Тәдешле районы. Монда Васил Шайхразиевны урындагы район администрация башлыгы Фәнүр Шәйхисламов каршы алды. Алар Әнгам Атнабаевның бюстына чәчәкләр салып, шагыйрьнең музеена юнәлделәр. Монда Башкортстанның халык шагыйре Әнгам Атнабаевның тормышы һәм эшчәнлеге белән бәйле бай экспонатлар урын алган. Музей авыл мәктәбенең бер бүлмәсендә урнашкан. Әнгам Атнабаев музеенда бик күп экспонатлар. Ул экспонатлар аның өйеннән алып кайтылган шәхси әйберләре. Аңа бүләк итеп биргән китаплар, үзләренең китаплары. Урындагы эшчәнлек белән Милли шура рәисен Атнабайның бер туган энесе, 92 яшьлек Мәгъдән Атнабаев таныштырды. 1928 елда Атнабай иң өлкән абыебыз. Татар-башкорт халкының яраткан шагыйре Әнгам Атнабаевның исемен саклауга күп көчкерткән Мәгъдән Атнабаев Иске Күрдем авылы мәчете имам хатибы да. Иске Күрдем авылыннан Милли шура рәисе эш сәфәре белән Пермь краеның Барда төбәгенә юлланды. Башкортстанның Тәтешле районыннан Гөлшат Сафина, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Бишкек шәһәрендә якшәмбе мәктәбе. Һәр бер балага мин тырышам үз методика белән кулланырга. Чөнки менә бүген яңа балалар килделәр, аларны ничектер булса кызыктырып калдырырга кирәк монда. Петропавловск шәһәрендә яшәүче Мәмлүтовлар гаиләсе. Ерактан килделәр кунаклар Татарстандан. Шуларның килүенә без зур бәлешне ясадык. Бу дөньяда халыкны халык итүче төп нәрсә ул тел. Халыкара ЮНЕСКО оешмасы белдерүенчә, җирдә көн сайын бер тел югала. Димәк, аның белән халыкның мәдәнияте һәм тарихы да юкка чыга дигән сүз. Кыргызстанда яшәүче милләттәшләребез дә бу хакыйкатьне белә һәм куллардан килгәнчә ата-бабалардан улуг васият булып калган туган телебезне сакларга тырыша. Моның өчен һәрбер татар оешмасы ана телен өйрәнү өчен якшәмбе мәктәбе оештыра. Бүген без сезгә шундыйларның берсе турында сөйләрбез. Ул Бишкек шәһәренең туган тел татар-башкорт мәдәни үзәге карамагындагы асыл бала истәмә белем бирү мәктәбендә урнашкан. Үзәгенең башланган көненнән безнең президентыбыз син татар телен беләсең, менә укытасың татар телен дип мине сорады. И шул көннән башлап мин укытам инде. Инде 35 ел дәвамында Нурия Салим кызы милләттәшләребезне татар теленә укыта.
һәр якшәмбе сайын туган телен өйрәнергә яки шомартырга килгән татарлар белән дәресләр үткәрә. Һәрбер балага мин тырышам үз методика белән кулланырга. Чөнки менә бүген яңа балалар килделәр, аларны ничектер булса кызыктырып калдырырга кирәк монда. Әсбапларны Татарстан Республикасы хакимияте ярдәме белән Бөтендөнья татар конгрессы аша кайтарталар. Бу матурын китап сине бүлек укый өйрән. Дәресләрдә балалар һәм олылар бергә утыра. Бу формат укучыларда аерым бер кызыксыну уята дип әйтә Нурия ханым. Һәр даим ачык дәресләрдә үткәрәләр. Әниләре килеп монда безнең белән дәрестә утыргачтан, алар күреп торалар балаларына тел кирәк икәнен. Чөнки әбиләре татарча сөйләшәләр, тырышалар. Балаларына да өйрәтергә дип, балалары да кайтып әбиләре белән исәмсез әбием, хәлләрең ничек дип шулайтып сөйләшәләр. Әллә кайчан ишеткән сүзләр татар дәресләренә килгәч шундук уйларына килә. Вот мин бу сүзне кайчандыр ишеттем диләр. Вот шул ишеткәчтен алар инде шундук кулланып, инде җавап бирергә тырышалар. Нәрсә бирә сезгә бу мәктәп? Мен татар теленә уже 9 ел йөрим инде. Татар теле минем туган телем, шуның өчен мин татар телен өйрәнәм. Без дәресләрдә укыйбыз, бер-беребез белән аралашабыз, шигырьләр ятлыйбыз, җырлар җырлыйбыз һәм төрле истәлек кичәләр үткәрәбез. Күптән йөрисезме? Һәм кем сезне монда алып килде? Мин 5 ел йөрим һәм әнием белән монда йөрим. Что это вот вам дает? Приобщение к своей культуре, к языку. Что уже знаешь по-татарски? Сау болуңуз или хошуңуз, типа прощайте, или исәмисез. А вообще музыку татарскую слушаешь? Книжки стараешься? Аудио хотя бы слушать на татарском? Я слушаю только 2 песни, одну запомнил, а другую уже не помню. Бабушка пела, напевала, но я эти песни не запоминал, запомнил одну. А какая запомнилась? Баска зима пепя. Ну и надо поешь? Могу. Давай. Баска зима пепя, син басмасын бас. Күптән түгел дәресләргә рус егете Саша да йөри башлаган. Чем вас привлекает татарский язык? Во-первых, естественно, это история, культура, которой я себя соотношу в том числе. Вообще-то кто-то в роду есть татары? Конечно. Дедушка татарин, да. Дедушка заслуженный строитель Кыргызской республики, Татарской республики. Вот. Якшәмбе мәктәбендә татар телен укыту программасы 2 елга каралган. Башлангыч һәм дәвам итүче төркем. Елына без 36 дәрес үткәрәбез. 72 сәгать була. 72 сәгать. Менә шул 72 сәгатьтә кайберсе инде тиз генә өйрәнеп китә. Сентябрь аенда килгән икән, апрель аенда олимпиадага уже әзерләнә. Быел да Казанга халыкара татар теле буенча олимпиадага барырга ниятлиләр. Телне яхшы өйрәнер өчен татар телле мөхиттә яшәргә кирәклеген дә аңлыйлар. Шуңа да Татарстан хакимиятенә чит төбәкләрдә яшәүче балалар өчен яңа бер проект тәкъдим итәргә телиләр. Менә чын татар авылларына барып, шулай ук бер 10 көн анда яшәп, аларга ярдәм итеп, бергәләшеп, сөйләшеп, шул теләкләре бар. Телне өйрәнү буенча дөньяда андый проектлар бик күп. Бәлки тарихи ватаннарыннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен дә аны тормышка ашырып булыр. Иң мөһиме теләк булсын, ә мөмкинлек табылыр. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Бишкек шәһәре, Кыргызстан Республикасы. Милләттәшләребез тарихи ватаннарыннан ерак яшәсәләр дә, үткәннәре, ана теле, гореф-гадәтләре, мәдәнияте белән кызыксыналар. Бүген без сезне Петропавловск шәһәрендә яшәүче Мәүлетовлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Алар бер-береңә ярдәм күрсәтү, гаилә кыйммәтләрен саклау һәм үсеп килүче буынны татар гаиләсенең иң яхшы традицияләрендә тәрбияләү үрнәге булып торалар. Мәмлүтовлар гаиләсендә кунакта Әдилә Төхбәтова булып кайтты.
Балаларның өйендә, Закирҗан белән Регинаның өйендә, ерактан килделәр кунаклар. Халкыбызның гасырлар төпкеленнән килә торган иң күркәм сыйфатларынан берсе ата-анага изге караш, өлкәннәргә олы хөрмәт, гаилә иминлеген тәэмин итәргә тырышу, кардәш өрү белән тыгыз аралашып яшәү, үзара ярдәмләшү. Элек татар гаиләләре бер йортта яшәгән, тату булганнар, бергә үзара киңәшә юатыша, төрле булган вакыйгалар да җиңел узган. Мамлютовлар гаиләсе шуларның берсе. Исемдә минем безнең гаиләдә без 4 бала үстек. Әтияни без нимәне нитте. Бер-беребезгә булышып, өйдә йомышлар эшләп, әнем йомышка китә. Безгә бер йомышларны калдырая. Аны кылыгыз, моны кылыгыз дип, шунда аның килешенә шул йомышлар бер эшләнергә тиешле. Менә инде үзебезнең 2 балада мәктәптә укулары дөрес булсын дип, инде далада ниткәндә бер-берсен түгәрәмәгез, өлкәннәрне кадерләгез, кичкенәләрне жәлләгез дип менә шундый васиятләр бирдек без. Закирҗан Мамлютов һөнәре буенча журналист, тарихчы, үз гаиләсе тарихы турында күп мәгълүмат сакларга тырыша, шулай ук татар телен өйрәнү белән дә шөгыльләнә. Туган теленне белүнең мөһимлеген аңлау яшь белән генә килде ди ул. Монда минем эш бүлмәсе, монда күп китаплар бар, казак китаплар, татар китаплар, тарих китаплар. Миндә татар телен өйрәнәм. Минемчә һәр татар үз туган телен билергә тиеш. Мактагыз. Мин тырыш, акыллы кыз. Мин тырыш, акыллы кыз. Аниемнең терәге. Аниемнең терәге. Бала ата-ананың ахлакый тормышы көзгесе. Әгәр дә ата-ана күңел җылысын кешеләргә бирә, аларның шатлык кайгыларын уртаклаша, йөрәкләре аша үткәрә белсә, андый гаиләдә тәрбияләнгән балалар киң күңелле, игътибарлы, эшкерсез булып үсә дип уйлый Мамлютовлар. Шуңа күрә алар үз кызлары өчен үрнәк булырга һәм аларны барлык башлангычларда да хупларга тырышалар. Узган елларда безнең кызыбыз Ясмин татар кызы бәйгесендә катнашты. Титул Мисс Татарочка алды. Кичкенәсе быел катнаша шул бәйгесендә татар кызы. Кызыбыз акыллы, чибәр, талантлы кызлар үсәләр. Нәрсә белән шөгыльләнәләр? Ясмин кызыбыз гимнастикага йөри, кичкенәсе биргә ярата. Матур кеше, сәламәт кеше дигән әйтем бар. Сәламәтлек кешенең иң зур байлыгы. Көчле, җитез, түземле һәм эшкә сәләтле булу өчен даими рәвештә физик эш һәм спорт белән шөгыльләнергә дә кирәк. Гаиләдә дә шуны аңлап яшәгәндә, эшләгәндә генә зур уңышларга ирешергә мөмкин дип әйтәләр Мамлютовлар. Киләчәктә дә гаиләнең кадерен белеп, аны тагын да ныгытып, зурайтып яшәүләрен дәвам итсеннәр. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казахстан. Бүгенге менә шулар, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле тагын күп ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне барлык матур киләчәккә юл сызыйк. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын, көчле рухлы татар булып яшик. Сау булыгыз.